Ришат, саумы, хуш килдең. Исәнмесез, исәнмесез. Иң беренче чиратта инде э, социаль челтәрләрдә без э, бер-беребезне беләбез, күзәтеп барабыз. Э, син Татишка белән язда таныштым дидең. Бу дөрес мәгълүмат. Ягъни сөйгән ярың белән. Әйе. Теге урысча әйткәндә бит инде ул Татишка, татарчасы Тәтишка бит инде, тәти кыз дип атала. Без инде күптән танышыйк, очраша башладык инде, Аллага шөкер, яза инде. Ярар. Ә менә күпләр җәй якынлашканда спортзалдан чыкмыйлар. Сез спортзалга йөрисезме? Үзегезнең физик халәтегезне үзгәртер өченме, ныгытыр өченме, яхшыртыр өченме? Мин әле ярты ел гына йөргәнемә спортзалга кереп киттем. Менә ничектер тартты спортзал. Хәзер атнага ике тапкыр йөрмәсәм, ничектер күңел тыныч түгел. Махсус остаз беләнме яки үз белдегеңнән шөгыльләнәсеңме? Эльмира өйрәтә инде мине төрле теге күнегүләргә, күтәрергә. Бу Эльмира кем була инде безнең? Булачак тормыш иптәшем була инде. Бу тәтишка инде. Тәтишка. Алла бисалла, субханалла. Аның исеменә төрле карашлар да булды инде синең аны сезнең тәтишка дип атавыгызга. Ләкин һәркем үзенчә эндәшә ала торгандыр, шулай бит сөйгән ярына? Мин ничектер без инде очраша башлагач, бигрәк тә әти кыз ич син дип менә шулай итеп шуннан киткән әйбер инде ул. Без яшерен батырын түгел, бу елдан артык менә инде тиздән бер елда бер ай була. Бу инде пандемия чикләре башланганга. Сиңа ничек тәэсир итте менә шушы бер ел? Мин миңа бик рәхәт булды, әйбәт булды бу. Аллага шөкер. Беренчедән, әйтәм бит инде, сөйгән ярымны очраттым. Күп вакыт аның белән вакыт уздырдык бит инде. Аннары инде концертлар куйдык инде без, онлайн концертлар куйдык. Рәхәтләнеп. Танышу тарихыгызны беләсе килә инде, Ришат. Берничә тапкыр искә алдыгыз, менә яз көне очраттым, таныштык дип шулай иттереп. Ул бит инде хатын-кызларга бигрәк тә шунысы кызык. Әйе, без бит романтик, романтик рухлы, әйе. Юк инде танышу бит инде ул Һәр кешенеке бер төрледер инде ул. Исемнәрен сорашасың да инде, танышасың да. Интернеттамы, Шуннан йөреп китәсең инде ул. Интернеттамы, концерттамы, кайда менә ул бит инде барыбер кызык. Без инде, ничек дип әйтим, без күптән таныш бит инде, әйме? Интернетта түгел, концертта түгел. Дөресен әйткәндә, мәчеттә таныштык без аның белән. Димәк, Аллаһ Тәгалә үзе очраштырган икән сезне. Ришат, инде иҗатыгыз турында да сөйләшик. Нәрсәләр планлаштырасыз? Нәрсәләр иҗат итәргә җыенасыз? Без инде, Аллага шөкер, яңа җырлар өстендә эшлибез. Инде әзрәк җырның стилистикасын да үзгәртергә булдык. Аранжировка стилистикасын инде күбрәк яшьләррәк, яшьләр стиленәрәк күчерергә булдык. Үзебезнекен дә калдырабыз, яшьләрнекен дә төрле направлениедә алырга булдык инде җырларны инде. Хәзер бит инде бар да бер безне күп яраткан тамашачылар, алар инде әзрәк олыгаеп бара. Шулар белән мин дә олыгаймас өчен әзер яшьләргә дә күчергә булдым. Авторлардан кемгә өстенлек бирәсең? Сүз ягыннан, көй ягыннан? Ничек сайлыйсың аларны гомумән? Әле без әле ахыры эшләткән җырлар Фирзәр Мортазин, Фирзәр абый Мортазин көенә яза күп җырлар. Ә сүзләр? Сүзләргә килгәндә, Фәрит абый Нуруллин, аннары Ә үзең язып теләк, үзең язып, язып карау теләге юкмы? Юк инде, мин җырласам шул җитә миңа. Менә чып-чын гап-гади дөрес җавап. Әйе, миңа җырласам җитә. Безнең группада да бит инде концерт куйганда һәр кешенең үз эше. Алып баручы алып бара, биюче бии, гармунчы уйный, җырчы сөйләми, җырлый гына. Менә шулай. Һәркемнең үз эше булырга тиеш. Әйе, бездә шулай. Ә инде Ришатның концертын сагынган тамашачылар, сез аның концертын бу атнада, 24 нче апрельдә Татарстан Яңа гасыр каналында иртән, таңда бакча эшләренә чыгып киткәнче биштә 25 тә, ә инде бакчада бераз эшләп кергәннән соң унөчтә утызда карый аласыз. Һәм шулай ук Татарстан Яңа гасыр, ягъни ТНВ Планета каналында 25 нче апрельдә унөчтә утызда булачак әлеге концерт. Ике көнгә өч мәртәбә үзең белә идеңме бу концертларны Яңа гасыр телерадиокомпаниясе күрсәтәчәген? Белмидер идем. Менә сиңа бүләк язга. Ике көндә күпме концерт дисез? Ике көнгә өч тапкыр күрсәтәбез Алла бирсә. Ике сәгатьлек, өч сәгатьлек концерт инде ул, мин әйтәм. Өч тапкыр күрсәтелә, әйме? Әйе. Бу тирәдә әле концертлар оештырып, төрле төбәкләргә юл тоткан бармы? Менә хәзер ахыргы концертлар калып бара. Бу сезонның ахыргы концертлары инде. Безнең. Әтнә, Әтнәдә драмтеатрда Алла бирсә булачак. Һәм дә инде Яр Чаллы шәһәрендә, аннары Марий Эл Республикасыннан бит инде мин. Үзәккә барабыз, Йошкар-Олага. Менә шул өч концерт калып бара, Алла бирсә.